этих квартала, вот где вы меня посадили, это Базар аул, и чуть туда дальше, вот где Муляминский, Чингизский, Кужа аул. Вот 4 было махалля. Уже слово хаджи, да? От слова Хозяин. хозяин. Хаджи это аджи. Абдулаевы, Мухаммедовы. Продали, а хотя раньше. Подразделение Азов? Асов. Ну, этот обычай. Это уже подразделение АСО. Не ОЛЖ, как это называется? А? Вот когда отец дает, Да. отделяет сына. Отделяет сына, да. Вот эти, То есть ну, асы у нас Появляется есть? подразделение. да. У АСов есть вот этот самый Карас. Да. Там, вот это Шомишляс, если Шомиш. Там еще у АСов тоже много подразделений разных. Иншалла bizim әулие вообще яхшы. Мына күгәнидә булдыңыз ба? Yok, Тумақты болды. Күгәнидә тумактың мына мынягында төбәдә булмансыз ба сез? Вот бу күгән төбә бездә ике төбә. Изгеләр. Бу Мансур баба, анда күгән баба. Ике. Анда тоже наш шушында без ясадык күгән бабага. Бу сез тумакта әйтәде. Мине 5-нче елга минем бабам килгәндә муллабына 5-нче елга бабайлар бар иде монда. Самый хәзер кешкәнәсе 28-нче елга. Ул менә 93 яшендә. Инде. Бөтенесе аны шул бабайлар сугышта булган бабайлар әйтәләр. Затка кергәндә диде, Венгриягә юк. Затка Болгариягә кергәндә бабайлар бар иде. И сорады, тумак төбә барма дип. Шул тумак төбә бетсә дөнья бетә дип әйтәләр шул. Аны без раскорочили. Thank